Мухтарам жамагат, һәр бер иман иясе өчен, һәр бер мусульман кешесе өчен Куръан һәр вакыт актуал болған бер китап булып торырга мөмкин. Һәм Куръанда китерүче, Куръанда килүче қиссалар, Куръанда килүче мисаллар ул жамагат бугынгы көндә дә бик яш ишрый торган мисаллар. Һәм шул мисаллар арасында Ибраһим алейхиссаламның ничек итеп әтисе белән сөйләшү турында бүген сөйләп озасын килә. Бәлки әтиләребез исен булса, без дә әтиләребез белән шулай сөйләшербезме икән. Һәм гүмән Ибраһим алейхиссалам мохтарәм җемагат, ул иң бәйеклек, иң зурлык ияләрендән булган биш пайгамбәрнең биресе булды. Һәм Аллаһу тагала Ибраһим алейхиссаламны күп аятларында аның фазиләтен Аның үстінлігін кетірі. Хамнахал сурасында Аллаху тағала айта, «Инна Ибрахима кана умметен қанитен лилла». Дүрістлікті Ибрахим пайғамбар Аллахқа итағатлы, бұйсын ұшан, өзі артыннан кішілеріні иертуші, Аллахқа тіндәш кетір метірған кіші иді. Пайғамбар иді, дип әйтә Аллаһ Роббыбыз. шуңа мөхтәрәм җәмәгать, Ибраһим үзе дә бик тә гаҗәйеп булган кеше булды. Зур иманлы, ул бөеклек иясе булган пәйгамбәр булды. Һәм аның әтисе белән сөйләшүләре дә һеч иксез барыбызга да бер үрнәк булып тора. Һәм әтиләр турында сөйләшкәндә без балалар буларак Ешкына әниләребезгә йомшаграк карыйбыз. Әниләре без белән матуррак сөйләшәбез. Һәм еш кына без серләребезне дә әнигә сөйлибез. Һәм кичкенәдә, кичкенәдән без шушылай үйгә кайтканда да, әтиләребез безгә курырак, әти безгә кышкырып җибәрергә мөмкин, әти кутырак дип без җәмәгат аз генә әтиләрдән читләшәбез. Ләкин Аллаһ Тәгаля узын гомер бирсә, без үсә барган саен әти кешенең сине яратканы Сиңа тәрбиясен бирү, һәм сиңнән кеше ясарга теләвен без аңлый башлыйбыз. Ләкин кичкене вакыттагы булган шушы мәхәббәт ул аны инде күрсәтә булмый. Син инде хәзер үскән, әтиң инде قортайгандыр бәлки, бәлки бу дөньядан да китеп баргандыр, ләкин әтинең قадрын, аның хекмәтен, аның зиһәнын, агылын без үскәшкене аңлыйбыз, үзебезгә сиңдиребез. Һәм шуңа мөхтарам җемагат, Әтиләребез исән булса, аларға біз зур иқтирамыбызны, мәхәбәтібізні күрсәтіргі тиеш біз. Хәм, Аллахы тәғалә Құрэнді бұлай деп әйтә, «Вәзкүр фил китаби Ибрахим, иннаху кәне сиддиқан нәбийе». Изгі китапта «Эй, Мухаммад, Ибрахимны да іске алды». Ул туғры сөзлі, бір ялғанламы тұрған, бі изгі бір peygamber idi deb aytdi Allahu Teala. Wa iz qala li abīhi yā abati hammana İbrahim uzunun atisine i atkayim deb endişti. Mana bu jamaat hatta murojaat itu sözləri de atkayim deb degan sözlər jamaat onlar bu günündə bikiş işramılar. Ati deb aitsa elhamdülillah Qoysa bir vaqtda, qoysa bir hatta o'zimizning orabizdagi bo'lgan musulmonlar atilarini pahan, Отец, дип эндәшәләр җәмәгат, һәм зур ихтирамсызлык күрсәтәләр. Әти кешегә хәтта пайгамбарлар, аның әтисе ул куфрлыктә булды. Аның Ибраһимның әтисе мүшрик булды. Аңа карамастан әткәем дип йомшак итеп мөрәҗәгать итте мохтарам җәмәгат. Һәм шуңа күрә әти кеше нинди булмасын, синең сүзләрең әтиеңә карата йомшак булсыннар. Әтиеңә хөрмәт күрсәтүче изге сүзләр булсын. Я әбәти, Лима таъбуду ма ля йасма уля йабсиру уля йугни анка шайэ и аткайим нигесин бир эшитми торган бир нәрсә көрми торган хам сини куткыра алмаслык путларга табынасың дип әйтә ягъни ибрахим атасының куфырлыкты ширикты булуын күреп бурчыла күңеле танышты ул хам нәрсә ди әтисе белән матур итеп сөйләшә турыгъна әйтмәй аллахка иман китер намазларын башкар дип әйтмәй Ул аңа дәлилләр китерә. Кутлар бит ишетмиләр, кутлар күрмиләр. Сиңа нинди файда китерсин? Ул амулетларың, ул талисманларың, ул синең иләһләрең, кутларың, истуканларың, нәсәләрең, алар сиңа ничек файда китерсиннәр? Алар сиңа файда китерә алмый әтием. Аларга гыйбадат кылма дип әйтә. Һәм фала Аллаһ тагала безгә аның сүзләрен китереп, әти, ә, әтисенә шушы дәлилләрен китерә дип әйтә. Йә әбәти, инни кад җаәни мин ал-илми ма лам тика фаттабиъни ахдика сиратан сауия дип әйтә. Ий әткәемди, хәтта менә бу җәмәгать мөрәҗәгать иту да һәр вакыт әткәем, әткәем дип дәвам итә. Аллаһ тагала безгә Куръанда моны махсус безгә исе безгә төшерә. Әти әнигезгә ди, Қортлық күннеріне ирістелер, бірсі Яки икесе дә инде исән булсалар ди, әти әниеңә уф дигән сүзләр дә әйтмә дип әйтә. Аларга каты бәрелмә дип әйтә. Аларга рәхимле бул, шәфкатьле бул дип әйтә Аллаһ Тәгала. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, сүзләрне ашканда үлшәп ашырга кирәк. Әйе, бәлки әти әни кайсы вақытта, вакытта хаталанадылар бәлки. Әйе, алар кайсы бер вакытта сине аңламаска бәлки, ләкин аларга каты бәрелмәскә кирәк. Аллаһу тәгалә уф дип тә әйтмәди, аларга катып бәрелмә, алар белән ызгышма, талашма һәм сөйләшкәндә дә әткәем дип сөйләшүләре җәмәгат безгә бер мисал болып тора. Һәм нәрсә дип әйтә? Ибраһим и әтим ди. Мин синнән яшрак булсам да, синнән улын булсам да, миңа синдә булмаган гылым бирелде. Һәм миңа иерсәң, мин сине туры юл алып барырмын дип әйтә Мен бу сүзләр җәмәгать миңа гылым бирелде, миңа иерсән кутылырсын дигән сүзләр җәмәгать менә бу еш кына тормышта бер имтихан була. Тормышта бер испытание була. Ни өчен? Чөнки без җәмәгать кешелек, гомумән кешелек умникларны бик яратып битермиләр һәр вакыт. Шулай бит, акыл сата башласа, нитә башласа, без үшем үз ишебездән әйме, нәрсәгә бу миңа үрәтә инде, үзем белән мин фалан түгән дип без баш тартабыз. Хәм әгәр дә бигрәк безнең балалар үсеп җиткәндәме яки яш вакытындамы безне өйрәтә башласалар, как так? Мин аны тудырдым, мин кеше памперсын алмаштырдым. Ә ул бүген бүген миңа ничек итеп яшәргә өйрәтә? Не может быть. Бер кошында кабул итмим дигән хисләр була әти әни эшендә. Менә бу җәмәгать тәкәбирлек хисләре. Менә моны кеше тәкәбирлек итеп каңларга тиеш. Хәм тәкәбирлек нәрсә белән безгә куркыныч, Такаберлік біріншіден кешені хақылықты қабыл етеді, етудан шікке ітере. Высокомерие заставляет человека не принимать истину, от кого бы она не исходила. болған тузан бұртығы қадар болса да, көкрагінде такаберлігі болған кісі ол жаннатқа кірмейді. Хамшуңа көрә Ибраһим нәрсә дип әйтә? Миңа Аллаһ тәгълә гылым бир диде. Әйе мен яшәрәк. Әйе мен сенең балаң, мен сенең ұлың Ләкин кабул ит сүзләрем зинхар. Миңне тыңла. Минем артымнан ияр, син дә котылырсың, дип әйтә Ибраһим. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, без үзебез дә әти әни булсак Хәм һәм иншалла килер бер көннәр без дә улы яшьтәге карт корылар булырбыз. Безнең балаларыбыз безнең шикелле зур бер ирләр, хатын-кызлар булырлар, ләкин җәмәгать үзебезнең балам әйтте дип кине, аның сүзләрен кире кагырга тиеш түгелбез. Әйе, бәлки ул хаталанадыр, ләкин баланың сүзләрендә дә хақлық булырга мөмкин. Һәм шул хаклыкны ишетсәң, аны кире бору, аны кире кагу, аны кабул итмәү ул җәмәгә тәкәберлек билгесе һәм мусламан кешесе менә бу тәкәбирлектән сакланырга тиеш. Ибраһим әйтте: "Йә абати, ла таъбуди шайтан. Инна шайтана қа кана лир-рахман асия." Ий Шайтанға табынма, шайтанға буйсынма. Дүрістілікті шайтан, Аллах, рәхімлі Аллахқа қоршы жықты. Аллахны тыңламады дейб әйті. Хәм шоу сәбәпілі астында қалды. Хәм қиеметті də мәңгілік утта янашақ дейлі дейлі бізді. Хәм шоуңа жамағат шайтанға иәрмәгіз, шайтанның юлы білен бармағыз дейп, пейғамберлер әр вақыт кішілерге үнді үгіт нәсіхәтлерін, уағазларын Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, кеше бар бер ул әзрәк сизенә ул, ул аңлый ул. Менә монсы хак юл, менә монсы гынахлы. Мин беләм, мин аңлыйм, но кабул итеп булмый. Но эшләп булмый. Но итеп булмый дип күп кеше шулай сизенә җәмәгать. Һәм әгәр дә шул юл сине һәлакәткә алып бара икән, нигә соң ул әйберләргә ябышып ятырга? Нигә соң менә шул шайтан эшләренә төшеп, шайтан кебек булып, яки шайтаннан да куркынычрак, куркынычрак хәләткә кетешеп, ниге аның юлы белән барырга? Хам Ибрахим буршыла. Нерсе ди аткайым дип айта. Шайтанга табынма дип айта. Хам гумумен жамаат, менә Ибрахимның әтисинин ширик катуы, ширик кылуы, путларга табынуы жамаат ул шайтанның иң куркыныч юлы. Ни өчен? Чөнки бу гынаха жамаат Аллаһы Тәгалә тарафыннан гафу ителмей. Бу дуньяда тәубе кылса, бу дуньяда исенә төшерсә, Аллаһ тагала қияматта калган гүнохларын гафу итергә мөмкин. Ләкин шул килеш үлеп китсә, шул килеш китеп барса, ширк гүнохасыннан тәубе кылмаса җамагат, ол вақытта бу кешене хәле бит тә аяныш була. Һәм шуңа яшәгәндә бу дуньяда ширкнең күренешләренен төрле Сихрлергә ышану, төрле анда гаданиелага нәрсәләргә ышану, төрле анда ниләргә бару, әйме? Һәм төрле менә шушы суеверияларга, имеш-мимешләргә, шушы харафатларга ышану җәмәгать ул дини каршы килә. Аллаһы Тәгаләгә иманга каршы килә. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгаләгә ышанам дип гороскоп укып утырып булмый җәмәгать. Алар бер-берсенә каршы килә торган әйберләр. Кешенең тормышын йолдызлар, гороскоплар билгеләми, Кышының тормышын Аллаһы Тәгаләнең тәкъдире билгели. Һәм шуңа Ибраһим бу эш өчен бик тә борчылды. Һәм Ибраһим әйтә: "Я абати, и аткайм, инни ахафу ай ямассака азаб мин ар-рахман, фатакуна лиш-шайтани валия. И атийм, и аткайм, сине рахимле Аллаһтан газап килер дип куркам. Һәм син шайтанның бер ярдәмчесе булырсың" дип куркам дип әйтә Ибраһим борчыла. Хаманда әтисе үшін әтисінің мотор машинада йөрүе, әтисінің тамағы тук булуы, әтисінің мотор йортта яшәүе, алар жамағат аның үшін бірінші урында түгіл. Алар аның үшін приоритетта түгіл. Ибрахим алейхиссалам үшін нерсе әтисінің шушы Аллаһы тағала тыйған һәм шайтан юлы булган эшләрдән саклау. Ярма дип әйтә шайтанга. Газапка ду иш ишрарсың килерсең дип әйтә Ибраһим. Һәм шулай ук бу сүзләрне ишеткәч әтисе нәрсә дип җавап бирә Ибраһимга? Ибраһим бик тә йомшак итеп, хөрмәт белән чакыра, сөйләшә, ләкин әтисе кабул итми. Әтисе әйтә: анта ан я Ибраһим" әтисе әйтте ди: "Ибраһим, Син минем потларымнан ваз кишесен не дебе ете. Ти атрикаешься от моих божеств. Ла ин лам тан тахи ла арджуманнака вахджурни малия. Агар да сузыннан туктамасан, ташлар бен отып куармын мен сене. Бар кит янымнан. Югал, бар юрмамында, деп куып жебара жамағад. Мене бу, эйтегіз мене, бу бізден тормашу бізда ашырыйма? Бу жамағад бик куп. Бик куп ишракларда, эти ани бар юалмына келмен бутен, юрмамында деп, Алар җемагат кайса бер вакытта хаталы рәвештә белә торып, белмишәме, ләкин безнең белән, балалар белән араларын үзергә мөмкиннәр. ләкин ул араларын үзу җемагат, ул безнең өчен тыелган эш. Әти әни шулай күбе җибәрсә дә, әти әни шулай катып бәрелсә дә, без ничек дип җавап бериргә кирәк? Алдагы дәресдә сөйләдем, шулай бит. Аллаһу әйтә: ан тушрика би". алар сине миңа Ширик кылларга, теңдәш кылларга мәҗбүр итсәләр, аларга буйсынма дип әйтә. Әти әниңә буйсынма, ләкин шулай да алар белән бу дөньяда матур яша дип әйтә. Аллаһ тагала. Һәм шуңа мухтарәм җемагат, әти кешенең, яки әни кешенең үз улларын яки кызларын гынаһка шакырулары без ул ул иштә аңап аиләргә буйсынмыйбыз. ләкин хамон әти әни икенникләрен билеп, аңлап, күңеле бездә тутырга Бу сүзгә нәрсә дип җавап бирде Ибраһим? Шулаймыни, алайса казалып бит шунда дип әйттеме? Алайса ян шунда Аллаһ газабында дип әйттеме? Юк, җәмәгә. Ибраһим нәрсә дип әйтте? Қала саламун алейка. Ул әйтте ди, ярар әтием, сәламәт бул дип әйтә. Исәнлектә бул. Бу дөньяда матур яша дип тилек, тилеп китте ди. Саастагфиру синең Раббымнан гафу сорармын дип әйтә. Истигъфар кылырмын, дөреслектә Раббым миңа юмшак булды һәм дугаларымны кабул итте, кабул итә дип әйтте Ибраһим. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, әтисенең шулай Ибраһимга каты бәрелеп тә, Ибраһимның йөрәгендә хаман юмшаклык. Хаман әтисе өчен борчыла. Исәннекте булды. Синең өчен дуа кылырмын дип Ибрахимның әтисенә файда китермәде. Ни өчен? Чөнки әтисе мүшрик булды. Һәм шуңа мухтарәм җемагат, бу әти кişләргә дә, әни кişләргә дә бер кисәту. Бу дөньядан әгәрдә имансыз килеш китсәләр, аларның балалары алар өчен дуа кыла алмыйлар. Чөнки имансыз кеше өчен, мүшрик өчен кылынган дуа кабул түгел, һәм ул кылынрырга да ярамый. Һәм шуңа мухтарәм җемагат, әгәрдә бааларыбыз безне искә алсыннар, бааларыбыз дуа кылсыннар дип әйтәсез икән, Узыгыз иманлы боларга тиешсіз. Иманлы боларга амтылырга тиешсіз. Аллахи тағаләге ишанып, Аллахи тағаләне барлап, Аллахи тағаләне бірләп, яшарға тиешсіз мұқтарам жамағы. Хәм, Аллах тағалә шула айуқ башқа айетлерді де бізге бұлай дей бейті, әгер дәді иман иесіне бірер надан кіші, бірер жахил кіші келіп, әгер аңа өз бұзықлығын шығара башлай

Син аның фикерен үзгәртә алмыйсың, син аны хаклыкка күндерә алмыйсың, син аңа үз сүзләреңне җиткерә алмыйсың, ул вакытта аның белән сөйләшеп торма. Вакытыңны заяга исраф итмә, ярар исән бул, сәлам, исән сау бул дип китеп барырга тиешле без мохтарам җәмәгать. Итлән, ит шикелле итләшмә диелә хатта безнең халыкта да. Һәм шулай юк мохтарам җәмәгать, Аллаһ тәгалә Куръанда шулай юк дәвам итә. إبراهيم أيتذي وأعتزلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا يكون بدعاء ربي شقياً. من سزدان هم سزدن بطلار غزدان تشلاب كتامن، هم ربما دغا بل دغالارم الدغالارم من بلكي الدغالارم من باخد سز بولمام دي بيتا إبراهيم من إبراهيم لرجم لرجمغات من سزن درب كتام. мин сезнең ташлап китәм дигән сүзләре җәмәгат бу гынаһ эшләнүгә бәйләнгән. Әтисе путларга табына иде. Путлар янына йөри иде. Хәм шулай каты бәрелде дә, монда Ибраһим ташлап калдырам, китәм дигән сүзләре сезнең эшегездә катышмый. Сезнең эшегездә бергә булмыйм дип әйтә. Хәм бу да безгә җәмәгат бер дәрес, чөнки кайсы бер вакытта тормышыбызда мәҗлисләр. Күренекле, яхшы мәҗлисләр, туганнар җыелышалар, утыралар, сөйләшәләр, ашыйлар, ял итәләр, ә бар шайтани мәҗлисләр, бар гынах мәҗлисләре, бар хәмер, бузыклык, зина мәҗлисләре. Менә шул мәҗлис җәмәгать гынах мәҗлисе булса, сиңа анда катнашырга ярамый. Шул гынахларын күрә торып, шул гынахларга риза булып утырырга ярамый турып китергә кирәк. Һәм шуңа күрә дине бездә, хатта хәмир эшилгән үсткәлгә утырга ярамый. Һәм качта бер вакытта туганнар шакыралар туйларга, нидергә килгез, катнашыгыз, тигез, ләкин туйлары хәмир туйлары. Һәм синең анда килеп-келүң, катнашуң җемагат ул бик зур сураулар тудыра. Һәм шул хәмиргә, шул кайф-сафага риза булганлыгың кибек күрене. Һәм шуңа мөхтәрәм җемагат

Һәм шуңа ахыр сүземдә юңгаклап, нәтиҗә кылып нәрсә дип әйтәбез? Аллаһу тәгала безгә, балаларга, улларга, кызларга, әти әниләренә карата сабыр булырга һәм әти әниләренә карата хикмәтле булырга чакырды. Чтобы мы были терпеливыми в отношении наших родителей и чтобы мы были мудрыми, подбирали нужные слова, кешегә әти кеше булсынмы, әни кеше булсынмы, кайсы бер вакытта без инде күз чыгарам дип, туй кош чыгарам дип күз чыгарырга мөмкин без. Ягъни изгилик кылым дип, яхшылык эшлим дип, тагын да зуррак начарлык эшләп куйырга мөмкин Һәм шуңа күрә сөйләшкәндә, әти әниеңә хаклыкка шақырғанда хикмәтле бул, сабырлы бул һәм изге эшеннән туктама. Шулай ук мохтарам Икенче бер нәтиҗә әти әни бу дөньяда кем генә булсалар да алар барәр синең өчен әти әни булып калачаклар. Алар барәр нинди генә işләр эшләмәсәң, синең өчен әтиң һәм әниң. Һәм шуңа күрә бу сүзләр белән бу аларның әти әни булулары белән без җәмәгать бу дөньяда алар белән куркем рәвештә яшәргә тиешбез, һәм аларның хокларын үтәргә, тырышырга тиешбез. Һәм соңгысы Әти әниләр әгәр дә эшләргә чакыралар икән, гөнаһ эшләргә кушалар икән, яки нинди дә булса гөнаһлы мәҗлисләргә чакыралар икән, ул вакытта андый эшләргә катнашмаска. Ул вакытта Аллаһы Тәгаләнең хаклары, Аллаһы Тәгаләнең хакы үстенрәк була. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, кешегә ди Аллаһы Тәгаләгә килә торган буйсынырға ярамый деп әйтті пайғамбары біз саллаллаху алейхи салам. Хәм шуңа күрә гүнақлы ішлердә біз жәмәғат аларға ярдәмші боларға тиеш түгел біз, ә қалған ішлердә біз алар білән мотор ғымыр итергә тиеш біз. Я Раббым Аллах, хәммә безгә дә, үзебезгә, әти-әниләребезгә, Туғанлары бізға, достары бізға нықлы иман насип әйлесен еді. Сенің барлығыңны, сенің бірлігіңні білушілерден болырға насип қылсан еді. Хам ахиретті де, я Раббым Аллах, сені риза болған қалді, әтилері бізні де, әнилері бізні де, өзі бізні де, яқынлары бізні, ғайлелері бізні де, жәннетлерді бірге жисан еді. أقول ما تسمعون وأستغفر